Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямән, суы тәмен белән. Шуңа күрә сөям, җаным, тәнем белән. Ходай шунда җан биргән, мин шунда туган. Шунда әүвәл Коръән аятен укыган. Шунда белдем Рәсүлемез Мөхәммәдне ничек михнәт, җафа күргән, ничек торган. Истән чыкмый монда минем күргәннәрем. Шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп, кара җирне сука белән ертып йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрем. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган авылым.